нәрсә? Меню. Благотворительность. Акча коясың. Син нәрсә, банкомат? Миңа акча кирәк. Банкомат түгел икән бу. Нәрсә? Сәлам, дуслар. Бүген без банкта. Без бүген банк хезмәткәре һөнәре белән танышабыз. Мин укыдым инде. Акча банкоматлар акча бирмәделәр. Акча булса. Касса. Әйдә, киттек. Кеше юк. Кем хуҗа булып йөри әле монда? Исәнмесез, мин Солтан. Миңа акча кирәк иде. Сездә акча булмасмы? Әйдә, сөйләшеп алыйк. Там стекло. Пыяласы да пуля үтеп керә алмый торганмы? Әлбәттә, акча ята бит анда. В банковской сфере есть... Монда бик күп төрле бүлекләр бар. Сиңа һәм безнең тамашачыларга шуны әйтәсем килә. Банклар төп 3 юнәлеш буенча эшли. Физик затлар белән эш. Биредә һәркем билгеле бер максатка үзенә килеп акча ала. Шулай ук үзенең акчасын инвестицияли. Банкта шулай ук кече һәм урта эшмәкәрләр белән эшләү бүлеге бар. Моннан тыш, эре бизнес белән эшләү бүлеге. Һәрбер юнәлештә белгечләр барысында бик төгәл башкаралар. Үз эшләрен яхшы беләләр. Кайда укыйсың, ага? В стране у нас... Безнең илдә бик күп уку йортлары бар. Казан турында сүз алып барсак, Казанда банк мәктәбе бар. Анда мәктәптә укучылар сынау аша үтеп укырга керә алалар. Анда алар 3 елдан алып белем ала. Алга таба институтка банк эше дигән юнәлеш буенча укырга керергә мөмкин. Вәт акча инде монда. Банкта эшләүче кешеләр иң бай кешеләрдер, мөгаен. Ох, дружок. Банкта акча белән эшләгәч тә, ул акча әле безнеке дигән сүз түгел. Биредә эшләүче һәрбер хезмәткәр хезмәт хакы ала. Сезнең хезмәт хакыгыз нинди? Султан. Монысы инде сер булып калсын. Бик зур рәхмәт. Бик кызык булды. Сау булыгыз. Султан, сау бул.